Мин сине яратам, әйдә бергә булыйк әле дип әйткәнемне хәтерлим. Язмышым Казан тормышым аның белән үзлексез һәм үрелеп бәйләнгән, аны беренчектә аерып булмый. Хәзерге вакытта да шушы юлдан барган кебек. Ләкин менә Хараш күңел тода кайсы җирдә барып җиткәнбез микән белмим. Моңсулык бик күп. Ул бик зур. Мен сиңа шулай тоелдымы? Минем җавабым монда гадиерәк. Миңа калса у вас кризис среднего возраста. Кайчагында бик салкын уйналып чыга спектакльдә. Син бик күп нәрсәләр беләсең, эшләмисең генә. Кызасы килә. Хәзер син менә әйткәч беләсең, искәшәм. Мин хыялландым микән? Тинчурин театрына эләгергә дигән. Талия, мин аңладым. Мин хәзер театр өчен борчылыйм. Әтегендә мин театр өчен борчылганмын. Бәлки мин түгел. Ялгышмасам те, Талия, нишисең менә шулай минем янда? Күп җирсәң шулай исертә башлый ул. Сәлам, бу маршрутка проекты. Биредә сиңа да, миңа да яхшы таныш шәхесләр шәһәр буйлап яраткан урыннарын, урамнарын, биналарын, бер сүз белән әйткәндә яраткан маршрутларын күрсәтәләр. Әйдәгез, чакырылган кунак белән якыннан танышабыз һәм шәһәр буйлап сәяхәтебезне башлап җибәрәбез. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган артисты Карим Тинчурин театры актеры, дубляж студиясы һәм кино артисты Артем Пискунов. Барызга да сәлам, Талия сәлам, шәһәрләрең. Исәнмесез, Менә яхшы. без шушында очраштык, ялгыш кына име. Ялгыш кына үтеп барады леки камера белән. Мин калса син төшергән барлык артистларның менә башладыр име күбесенең. Гадәттә без музыка училищесы янында эшләшәбез. Җырчыларны Ләкин монда 2 тапкыр булдым. Рөстәм Гайзуллин белән һәм Булат Бутауллин белән. Мин сине эшкә кертеп тормыйм инде. Менә минемчә, моның сәбәбе беләсезме нәрсәдә? Нәрсәдә? Чөнки сездә бу урын хәзер студент тормышы белән ассоциацияләнми һәм ниндидер ностальгия уятмый сездә. Сез бит инде хәзер монда остаз һәм еш буласыз. Бәлки монда хаклык бардыр. Театр училищесы әлеге бина Россиянең иң борынгы сәнгать уку йортларының берсе дип санала. Ул 1923 елда Татар театр техникумы буларак ачыла. Техникумны беренчеләрдән булып Хаким Сәлимҗанов, Галия Кайбецка, Риза Ишмурат, Галия Булатова кебек шәхесләр тәмамлыйлар. Укыту актерлык сәнгате, эстрада сәнгате, театр декорациясе сәнгате, театр һәм аудиовизуаль техника белгечлекләре буенча алып барыла. Казан театр училищесын тәмамлаучылар Татарстанның, Россиянең һәм якын чит илләрнең төрле шәһәрләр театрларында эшлиләр. 2024 елның мартында училищега СССРның халык артисты Шәүкәт Биктимиров исеме бирелә. Бу театр училищесы менә шуннан башланды инде безнең профессиональный юл шушы бинага беренче тапкыр килүдән һәм монда иң мөһиме әйтергә кирәк резидәне күрүдән. Чөнки минем Казан язмышым, Казан тормышым аның белән үзлексез һәм үрелеп бәйләнгән, аны беренчектә аерып булмый. Мин бүген сезгә шундый юл күрсәтәчәкмен. Менә мин аны беренче курстан биреле, менә шушы ишек алдыннан, ишек яныннан элекеге Камал театры каршына озатып барадырым. Ярый, мен сине бүлдереп укысам, Артем миңа нинди сообщение язды. Миңа калса бу бик шәйтан инде, бик мило. Минем Казандагы тормышым ул әлбәттә зур мәхәббәт белән бәйле. Резидә һәм мин аны училищедан Тинчурин театры, ул вакытта Камал театры каршына кадәр озата идем. Менә шул маршрут минем өчен иң истә калган кадерле юл. Чөнки икәүдән икәү генә калып була иде. Тагын бер шуннан узар идем. Менә шулай. Шуны гына укыйсы калган икән. Училище тормышы ул беләсеңме ниндидер нейтронный йолдызның шартлавы шикелле булды. Ул шул хәтлек истә калырлык, онытмаслык, ләкин кыска. Кыска 4 ел. 4 ел инде ул бик. Укыганда ул бик озак тоеладыр. Укыганда барса озак тоела бит. Ләкин тиз үтеп китә булай уйлаган, үтә дә китә. Менә шуннан мин аны озатадырым, алып китәдерим инде. Ул беренче вакытларда һәм беренче һәм 4нче курска хәтлек без әле bir 3 ай җитәкләшеп йөрергә миңа мөмкинлек булды. 3 ай. Беренче курсларда җитәкләштермидер, чөнки җегете бар иде инде. Ничек иде сән күзәтү?
О, ничек булыр исең син Аталия күзәтү? Білмеймін, Сен гашык булган. Сіз бит гүл янда булгансыз демек. Гүл янда булмасам, бәлки аның кадәр булмас иде. Мин аның янында аудиторияда да, аның янында, коридорда да, аның янында, үзүкләр, этюдлар куясың, аның янында. Ки җиткәч инде аны башка җигет көтеп тора. Син ул җигет бәлки бүген килмәс, бәлки ул иртәрәк китер. Ул училищеда укымыйды ул җигет. Укыйды, ул олрак курста иде. Менә аны көтеп тора. Әризdə біләйді мәсің сенің қашығы екенін? Әлбәттә біләйді. Менә шушы июлда мин аңа беренче тапкыр йөрәгемне йодрыгыма алып, кысып, теге авылдан килгән малай анда 15 яшьлек, андый сүзләр әйтә дә белми торган егет, беренче тапкыр мин сине яратам, әйдә бергә булыйк әле дип әйткәнен хәтерлим. Бу ул вакытта минем йөрәгем, белмим, теге аяк табанына төшеп китә диләр бит әле. Минем аяк табанынан чыгып алдыннан сикереп барган шаклар инде. Ләкин юк, мин бик күп тапкырлар юк ишеттем. Ашуң килеп, эй, алайса инде, мин дә менә башка кыз табам, монда училищеда бит инде кызлар бик күп. Андый шакларда булды инде, ачу килгән. Үз-үземне әрләгән, нәрсәгә кирәксең бу, никсең бу шулай, нигә ул гына, нигә башка берәү керми йөрәккә, теге спектакльдә әйтә бит әле мин хыял артыннан, йөрәккә кереп утырды да шунда тик утыра, туган шикелле чукып дип, шигырьләр дә аңа язадырым, теге тунына да тыгып китәсең шунда, я берәр дустың аша биреп җибәрәсең. Анасын бит беләсеңме ничек? Мин аның егетеннән сорый дөрим. Теге ул озат алмаса ярыймы, мин бүген сатып куям дип. Ул нәрсә ярар дигән. Ярар дип әйтәдер инде, нәрсә. Менә шундый моментлар күп булды. Менә анда киоск бар иде. Әйе. Ул вакытта. Шуннан бер тәмлешкә дә эләктерәдер әле. Булса акча булганда инде. Син бит 5 балалы гаиләдән һәм син бер үзең менә шул сәнгать ягына кип киттең. Син районнан, анда артист эше, актер өчен бердә хупламыйлар кебек. Мин үзем дә районнан, чөнки барыбер инде төплерәк, һөнәр карамыйсың дип. Минем калган абыйларым, апаларым бөтенесе төпле эштә. Шуңа бер җүләр кирәк. Гаиләгә. Беләсезме, мин сезгә бер хәтирә сөйлим. Мин укытучы баласы бит. Минем мама Гөлсинә Дарвиновна. Дарвин, бабай, Дарвин минем. Нәрсә укыта нигез? Башлангыч класслар укытты гомер буена. Хәзер инде лаеклы ялда. Миңа гел шигырь сөйләү, кайдадыр бию, ниндидер анда теге актив булу, ул кирәк. Обязательно. Менә берсендә ничектер миңа бию өйрәттеләр. Мин биргә яратмыйм. Әле шуннан калган комплекс минем. Бию өйрәттеләр, татарча бию теге йөгереп чыгасың сәхнәгә име һәм башына инде. Шалтыр-палтыр. Бу мәктәптә инде. Бу мәктәптә укыганда һәм ничектер ул вакытта кайышлар сирәк, миңа папаның кайышын биргәннәр ахырсы. Ул мине булай итеп уратып алырга җитә. Һәм мине бию башаны итеп чыгардылар. Мин чыктым. Хей дип бастым, теге кайыш буша. Китмәде инде, штаны хәлек бара җитмәдек. Чыкты да, именно шуй аслым төште, короче, ике аяк арасына. Беләсеңме? Һәм анда минем бөтен дусларым, классташлар, авылдашлар, алар инде бик шаркылдап та көлмәгәннәрдер инде, аңлаганнардыр. Ләкин мен шундый авыр булган, мин бит инде күрәм, аны бит инде хәзер улай бер булган. Мин бит юк, мин әлбәттә кире кирип киттем, мин аны булгап бип җыри алмыйм бит инде. Син күз алдан киде. Куясың да инде. Кая вакытта тыгып куясың, куясың. Аны бию китте, уже всё. Ничек инде син бит өйрәнгәнсең шул моментта башлап җибәргән. Мин башлый алмыйм, мин карап торам, теге кайыш кире кирип киттем. Мине кайышта тактылар, музыканы яңадан куштылар да һәм Астыгында орак бит әле аныганнар. Кайыш булгачлармы? Кайышты куйгач биеп чыкты. Менә шундыйрак имем сәнгать белән мөнәсәбәтләр. Ничек училищега үзең табып, белеп керергә булдыңмы? Юк инде. Ул вакытта көне-төне эш. Минем папа, мама мондый җирнең барлыгын да белмәгәннәр инде. Аннары соң Минзәлә театры килде безгә. Менә кайсы актриса белән сөйләшкәнне хәтерләмим. Мама кем беләндер сөйләште. Менә шулай театр училищесы бар. Аңа укыйлар да белә. Шундыйрак уйлар белән без шу театраль училище барлыгын белдек һәм килдек. Шапов урамы үзәктәге иске Казан рухын саклап калган иң борынгы урамнарның берсе. Элек урам Горшечны, Шүлмәк урамы исемен йөрткән. Соңыннан яңа Горшечны, бүгенге параллель Бутлеров урамы барлыкка килгәч, иске Горшечны дип аталган. Шулай ук бу урынны еш кына Латин кварталы, Латинский квартал дип йөрткәннәр.
Biride studentlар, gimnazistlar, kıskası irikli yaşlar yaşagan. 1927 yılının 2 noyabrında Uram 19 asırның 2 yartısında Qozan revolyusion yaşlarının kumiri bulgan tarixçi, etnograf Afanasiy Shapov ismin yirte başlagan. Әлігі Урам өзінің архитектурасы білән донтыта. Біреді Долгошейн утары, Коровина, Яковлев, Васильев йортлары урнашқан. Бұрынғы биналарының бірсі Бугровская һәм Садовец йорты. Бүгінде әлігі Урамда Боқой Урманчы музей йорты, актерлар йорты, Эрмитаж бақшасы урнашқан. Менә шушыннан атлап китә идек инде без. Сөйләшә, мин инде һаман ниндидер кызыклы нәрсәләр эшләргә тырыша идем. Ничектер аның игътибарын җәлеп итәргә, ошонда җа акыллы булып кыланырга, я юләр булып кыланырга. Ул белә инде мин аны яратканны, ләкин ул мине үзенә якын китерәдер, бары тик дус буларак кына. Бары тик дус буларак. Бер нинди җитәкләшү. Кем белгән инде аның терминнарны куллансын. Кайсы зонасында булганмындыр инде мин аның белгән юк. Әгәр дә сүз кирип китә башлый икән, берәр нинди шундый юлга теге ниндидер мәхәббәт фәләнә, шундук теге туктыйдыр икән. Хәбәрсен нәрсәсе кызык, һәм ул гомер буе шулай булды. Шушы көнгә хәтле гел шулай. Менә мин нәрсәгә сезне шушы юлдан апарга уйладым да. Минем хәзерге вакытта да шушы юлдан барган кебек. Ләкин менә Қарашы көңіл тоды қойса жеріне барып жеткен біз бекен білмеймін. 4-ші курста міне 3 ай жүріп қарадық та біз, тоқтадық біз. Рездейті yok бұлай болмай, біз ери алмайбыз, бұлдыр алмайбыз. Һәм мен шуннан өзіме қарар қылдым. Мен аның білен бүтен сөйлешмейм. Сөйлешмейм де, көрмейм де, біріншік иқтибар да етмейм. Бұл идеме, ейсе теге... Бүтен шады яша болмайдыр ешінки. Хаман мейтем ярар, болды жетті. Мейтем, әгер өзі киеуге шықмаса, мейтем, мен үйленмейм. Ол вақытта енді бірге оқымайдыңыз ба? Жоқ, енді ішлейбіз. Шундан біздің Тенчурин театры бет ремонттайды. 19 майда біз анда Ойгүл елі деген спектакль ойнадық. Міне шундан biz indi şınlap yürüp gittik. Min аңа премьера күнне spektakl bitkәч min аңа yazdım. Sen nişисең, кайда сен дип, әйдә күрешик дип. Ул миңа инде нәрсә кирәксең инде? Безнең бит барыбер бер нәрсәдә барып чыкмыйчак, сен бит инде беләсең диде. Әйтәм, бу соңгысы. Әгәр дә бер нәрсәдә барып чыкмыйча икән, мин сиңа әйтәм, вәгъдә бирәм. Мин бер нинди дә ачуда тотмыйм. Бу соңгысы булачак дидем. Ни өчен менә шул спектакльдән нәрсә үзгәрдесең? Аслында Ризадан сорау кирәк инде. Ахырсы ул спектакль ничектер аңа... Юк, сездә ниндидер намек бирдем, менә сез бит язырга булдыгыз аңа. Ул башка мөнәсәбәт күрсәтә башладымы? Менә кем белгән? Менә ниндидер башка мөнәсәбәт күрсәтә башладым икән. Әллә теге тамашачылар ул спектакльдә мине бик яхшы кабул иттеләр. Мен бик яхшы хәтерлим. Режиссер да мактады, Рашманович бик сирәк мактады. Ул беренче һәм соңгы тапкыр мактаган. Мине шул спектакльдә башка мактаганы булмады. Риза ничектер менә ризалашты. Аннан йөреп киттек инде шулай. Йөреп киттек, зак йөрдек, Петербургка алып барып аңа. Ансын беләбез. Ансын беләсез. Предложение ясадым, тәкъдим иттем, тәкъдим ясадым. Әле ул ризалашмады. Бер ел йөрдегез. Ул ризалашмады. Ул әйдә бер ел уйлыйм әле диде. Бу әлбәттә син үзең уйлап кара, менә нинди ничә ел көтеп, сиңа әйтсеннәр әле. Әйдә та бер ел көт әле. Үпкәләмәдегезме? Ничектер ачык кирәк. Менә Талия ничек уйлыйсың? Яраткан кешегә үпкәләп буламы икән ул? Мен калса яраткан кешегә үпкәләп буладыр һәм иң менә авыр кичергән сүзләр дә яраткан кешедәндер ул. Икенчесе белән мин бик килешәм. Беренчесе белән дә килешәм. Кешегә яраткан кешегә үпкәләп була, ләкин ул бесполезно. Бесполезно. Син ул аңа үпкәләп, ул үпкәләдән синең мәхәббәтең сүнми. Сиңа бары тик авыррак кына була. Беләсезме, бездән шулай юлны чыга алмый нитәдер ик. Менә бер нәрсә үзгәрмәгән. Мин бер кайда бәйләнмим. Менә бер нинди җир урынга, ничектер җиргә, мин менә бәлки ул шулай кешегә бәйле булгангадыр. Әлбәттә, туган җиреңә, мамага, папага, туганнарыңа инде ансы генетически бәйләнгән. Миңа калса, син бик бәйле идең Горький 13 адресы буенча урнашкан бинага. Мин үзем дә шулай дип уйлыйдым. Ләкин ул бинага түгел, сәхнәгә бәйле булып чыкты ахырсы. Без миңа калса ул бинаны ярату, шул бинага булган җаваплылыкка бәйле. Театр барлыкка килгән, шунда күпме гомер узган Камал театры артистларының, күпме драматургларның, композиторларның, язучыларның язмышлары бәйле булган бинага без җаваплы идек. Бәлки шуңа күрә аерылу бик авыр булгандыр. Күңелләр тулды, инде без елаштык, калган артистлар белән дә безгә монда рәхәт. Ләкин хәзерге вакытта
яңа бинага да бик тиз ияләштек. Ияләштек. Беләсеңме, ияләштек. Аллага шөкер. Һәм анда бит шундый теге эш күбәйде, спектакльләр чыга башлады, һәм бәлки менә шул ритмда булгач та ияләшү җайлырак булгандыр. Аңсың Талия, бәлки без моны соңрак аңларбыз. Менә тамашачыларга да әйтәм, нәрсәдер булса, ниндидер вакыйгалар булса, сез көтмәгән вакыйгалар булса, икенче көнгә үк фикер чыгарга ашыкмагыз. Еллар Бу узгач. принцип буенча яшисеңме соң? Миңа калса син бик кызык кеше. Мин гомумән теге ниндидер принциплар буенча. Төш спектакль бар, это Фан Миңнуллинның ул канатлы фикерләргә бик бай кеше булган инде. Аның анда фразасы бар иде. Камил әйтәдер Еленага, син бик күп нәрсәләр беләсең, эшләмисең генә. Менә мин әзрәк шулайрак бугай. Менә бу перекресткта машина белән төшкәндә Зөлфәт Закиров шушы почмакка килеп бәрелде, машина алган иде. Ул иң беренче машина алды, девятка. Илебез дә шул шәп урам буйлап профсоюзныйга барабыз. Зөлфәт Закиров за рулем инде бөтенесе тигәлгән. Бу студент чакмы? Студент чак 4-нче курс. И монда ничектер әллә хәл итәлмәде, җәтегендә барга, җамында барга. Һәм менә бу нәкъ почмак карыймы илеп торадыр. Шунда килде дә кирде. Бөтенебез алга авыштык. Зөлфәт күкрәге белән рульга бәрелде. Зөлфәт утыра шул теге у бит инде ябык күз алган. Утырабыз, бөтенебез моңа Зөлфәт, ничек хәл? Зөлфәт. Белмим миңа ник беләсем килә. Кысасы килә диде. Менә ничек әле авыртуда кысасы килгән, әле аянышында кысасы килгән аптырадык инде. Зөлфәт бик кызыклы кеше инде. Зөлфәт турында. Сез училищены тәмамлагач, распределение буенча Кариев театрына китергә тиеш булгансыз. Зөлфәт Закиров Тинчурин театрына. Алар ләктеләр. Укырга китә Мәскәүгә һәм син аның урынына керәсең дип әйтик мен. Шулай булды. Бу яктан мин Зөлфәткә мең рәхмәтле инде. Менә улай Зөлфәт тә Тинчуринда калды. Әсемдә шунда. Менә язмыш шулай хәл итте. Язмыштан узмыш юк. Язмыштан узмыш юк дигәннән, әгәр дә начар укысаң, әгәр дә тырышмасаң, режиссерның таләпләрен үти алмасаң, әгәр дә театрга мөнәсәбәтең, гомумән татар мәдәниятенә мөнәсәбәтең, сәхнәгә хөрмәтең, эшләгән эшеңә профессионализмың булмаса, 20 Зөлфәт Мәскәүгә укырга китсә дә мин Тинчурин театрына эләгә алмас идем. Без ниндидер театр өчен җыелган курс түгел идек. Без менә җыелдык. Безнең укытучы Рашман Загидуллин, ул безгә бер качан да вәгъдә итмәде, мин сез Тинчуринга алам дип. Ләкин ул бары теге эштә утыргандыр инде, ул хыял бары син театрның баш режиссерына кергәч, бу бит инде зур уңыш санала. Хәзер син әйткәч, беләсең, искәшәм. Әйтәм, мин хыялландым микән Тинчурин театрына эләгергә дигән. Мин бер качан, менә ләксәм ярар иде дип хәтерләмим. Һәр вакытта да бер шундый сүз безгә папа әйтә иде, аны әлегә алачакта да әйтәдер. Иң мөһиме кеше булырга, бу чиракка минем плюсым танылган кеше булырга дигән әйбер өстәләдер идеге. Барыбер мәдәнияттә калып, танылган кеше булуыма һичшиксез ышанадыр. Театрдамы, театрсызмы? Мин бу әйберне әйткәнем юк, Алталия. Бу менә синең интервьюга мин моны беренче тапкыр әйтәм. Алайса, бер әйбер булды, тәмамласак була. Театрга эләкми калам дип курку юк идеме? Миңа калса. Мин барыбер эләгәдер идем кайдыр булса. Мин бит шуңа һичшиксез бер нәрсә уйламыйча Казандагы театрга бардым. Һәм сез Зөлфәт белән шулай ук менә студент тормышыннан башлап, хәзер инде бергә театрда эшлисез, бергә остаз да. Ул соңрак килде бит инде, гичесне бетереп килде ул. Мәскәүдән кайтты. Без бик шатландык инде. Аның безгә килүенә, шундый теге үзебезнең кеше бит инде. Без аны беләбез, бала чактан дигәндәй. Ул шундук курс җыйды, шундук кайту белән. Бигрәк тә Закамский театрларда ярты труп Зөлфәт укыткан студентлар, Әлмәт театрында, Яршаллы театрында анда бик күп алар. Чөнки аның курслары бик тырыш балалар чыгалар. Аның курслары сездә бит анда остаз. Юк, мин бит әле менә Зарина Эльвиналарныга укыттым мин 3 ел. Менә бу икенче курсыгыз. Бусы менә икенче курс. Мосы нәрсә булыр, белмим әле. Ну, менә Зариналар алар бик шундый уңышлы курс булды. Аларның 13 кешедәнме 11 ялгышмасам те. Нишисең менә шулай минем янда күп җирсәң шулай исертә башлый ул. Бу уңышлы курс булды. 11 ялгышмасам театрда эшли. Һәм сезнең тандемда ул злой полицейский, сез добрый полицейский бугай. Беләсезме? Менә мине машина чыгарсалар, мин
бик злой полицейский, супер злой полицейский. А ол мен постоянно злой полицейский. Ул бик җитди карый студентларга һәм теге проект катнашкан проектларына да һәм бу дөрестәдер, чөнки менә алай булмаса бәлки шундый зур процент аннары театрларга кирмәстер. Анда булай дип әйтергә кирәк. 3 баласы булган кеше, әти бөтенләй бергә җитди карарга тиеш дип уйлыйм мин. Зөлфәт ул яктан мин әзрәк шәләйвәләйрәк. Ничектер булса була, булмаса киләсесе булыр. Зөлфәт ул менә берәр нәрсәгә ләгә икән, менә ул теге булсын дип шулай теге тирәнтен шуны дип уйлый торган кеше. Бәлки шуңа безнең тандемда барып чыккандыр инде, икебез дә ничектер тирәнтен уйласак, икебез дә шәләй уйлап булсак, алай булмас иде дә. Остазлык ничек сезгә? Остазлык ул җаваплык бик каты. Кеше өчен җавап бирергә, профессия бирергә кирәк. Киләчәктә аның язмышын, сен язмышын хәл итәсең. Шуңа күрә моңа җиңел карарга ярамый. Ләкин Зөлфәт чакыргач, мәйтәм, Зөлфәт укытыр. Мин әзрәк шарлап җибәрермен. Сез инде бөтенләй бетереп ташладыгыз үзегезне. Ну, теге бетергәнме, бетермәгәнме, ансы минем студентлар әйтерләр инде. Укытканмы мин аларны, укытмаганмы. Ну, минем син беләсең, мин особо скромный кеше түгел. Төрле сфераларда төрлечә менә мин анализ үткәрдем. Шулаймы? Кара син аны. Анализларда ясап. Юк, менә җыр ягыннан сез үзегезгә бик критик карыйсыз, һәм турында бик уялып сөйлисез. Актерлык ягыннан интервью кайчан чыккан шуннан карый. Элегрәк интервьюларда анда шулай сез бик уялып кына сөйлисез. Укытучылыкта да ничектер. 18 ел эчендә уйнарга өйрәнелгәндер инде әзрәк. Уйнарга гына түгел, яшәргә дә өйрәнелгәндер сәхнәдә. Беләсезме, бар бит сәхнәдә уйнаучылар, сәхнәдә яшәүчеләр. Менә алар ике төрле булалар. Икесен дә кабул итә халык. Син яшәүчеләр рәтенә. Мин үземне яшәүчеләр рәтенә кертер идем, наверное. Ике мәктәптә бар, төрле артист төрлечә эшли, төрле артист укны тамашачы йөрәгенә үзенчә ата. Барып җитәме, ничек тирән керә, ансы инде икенче мәсьәлә. Синеңчә училищедан алып чыгарга кирәкле эш дир топ әйбер дип әйтим, ул бәлки сыйфаттыр ул. Мустақиллек, омтылу, барлык информацияны сеңдерә белү. Ну, әлбәттә яхшыларын инде. Менә ничек дип атала инде ул? Коммуникабельность дип аталамы ул, или восприимчивость дип кабул итә белү дип. Миңа калса менә шулар. Мин миллион тапкыр әйткән бар. Әгәр дә синең сәхнәгә чыгып әйтер сүзең юк икән, үзеңнең фикерең юк икән бу дөньяга, миңа калса сәхнәдә делать нечего. Сәхнәгә бит үзеңне күрсәтер өчен генә менмиләр. Нәрсә ул үзеңне күрсәтү? Хәзер үзеңне күрсәтү ысуллары миллиард. Сәхнәдән синең беренче чиратта тәрбияви үгет нәсихәт алып менергә тиешсең. Ничек ярый һәм ничек ярамый. Шыгырдап каткан кайбер кешенең йөрәкләрен эретәбезме шунда? Я бүтән инде бер качан да көлмәм дигән кешенең авызыннан елмаю күргә, елмаю чыгарга тырышабызмы? Театр бит ул шундый урын. Анда тамашачы үзенең күңелен ача, йөрәген ачып күрсәтә сиңа. Без аны шуны телибез дә. Аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Аның өчен син үз йөрәгеңне күрсәтергә тиешсең. Бары тик дөрестлектә һәм бер-береңә ышанганда һәм бер-береңнең йөрәген күргәндә генә чын мәгънәсеннән индидер синтез туа. Һәм нокта итеп әйтергә кирәк бу фикерне. Искусственный интеллект хәзер бик алга бара. Әйме? Менә уйлагыз. Ул безнең белән ихлас була аламы икән? Киттек. Менә 19 ел менә шундый режимда һәр спектакльдә йөрәгеңне ачып, һәр премьерага, һәр режиссерга ачылып һәм янып эшләп мөмкинме ул? Мөмкин. Чынлык, дөрестлек тамашачыга йөрәгенне күрсәтү ул бик авыр эш. Аны тизгенә эшләп булмый. Менә йөрәкне ачып күрсәткәч, аны ачып күрсәткәч шундый рәхәт. Кире кертеп куясың. Ләкин аны киләсе спектакльгә җигереп барып, кайчагында ул тали ачылмый. Кайчагында бик салкын уйналып чыга спектакльләр. Бик салкын. Менә барма шундый спектакльләр инде ничә ел уйнала, син дә аны уйный алмыйсың. Теге туйдыруда бардыр, бөтенләй бу сиңа эчке халәтеңә туры килми. Әгәр дә юк дисәм ялганлармын. Бар. Мин әйтмим инде, алайса тамашачы өчен бу ни була теге. Әйтмим. Теге әйтмәү бит ул ялганлау дигән сүз түгел име? Яшереп кал.
Яшіріп Шулай қалды. болсын. Бар, ләкин миналарны теге менә булгандыр инде, җиткәндер инде, ләкин уйнысы килә. Әлбәттә, физик яктан да авыр була башарга мөмкин артист өчен. Мен өзем турында әйтмим. Физик яктан булдыра алмый башлармын дигән әйбердә мин бик куркам. Мин гомер буе бала чактан тренер эшли алам дигән уйда хәзердә әлегә. Киләчәктә ничек булыр. Шушында кадәр янынан Ризаның бара иде мин. Монда бу кольцолар юк. Менә шушы подземкадан, бу подземканы бөтен кеше дә белә. Әле менә зәңгәр милиция будкасы торадыр. Минанда да элеккәнем бар. Шуннан аска булай чыгып китәдер инде. Һәм бауымның тиягына чыгадыр. Ана тегендә бары суши. Эме? Анда кафе. Бик танылган әйбер иде инде. Хәй юк буга инде. Шунда тәрәзә, караш сушыларын чыккан гына вакыты, теге ролл, суши чыкты. Сез инде үскәннән беләдегез анда әйберне. Без бала чакта юк, вообще гомумән анда әйбер юк. Менә алар килеп чыктылар. Без Риза белән шул тәрәзәгә карап, тегеләрнең рәхәтләнеп ролл ашаганнарын карыйдык та, ну теге прям тирәлеп түгел инде. Теге карыйс. Качан бездә шулай шунда кирип, ул вакытта бик зур акчаларга ашыйлар. Ресторан бит инде. Шунда кирип ашарбыз микән? Дигән ул фикер әйтә шундай, ашарбыз микән? Мин инде шул ашарбыз дигәнне бергә ашарбыз дип бергә ашарбыз дип кабул иткәнмендер инде. Островскийларны үтеп, Булакларны үтеп, шунда теге тукталышта инде, театр каршында тукталышта менә минем троллейбус килә, 10нчы троллейбус там соңгысы пастеге все, дип бау дип языла инде. Тизрәк килгәндә. Инде мине килә, бар утыр кайт инде. Әйтәйин ул миңа бар, мен әйтәм, юк, мин сине утыртып җибәрмичә китмим. Соңгы 72-кә утырадыр ул. Мин басып калам. Мин бер 10 минут көтәм дә троллейбусны аңлыйм да, бүген булмаган. И шуннан дөршләп Гагарин урамына хәтлек бер штаб кырына җәяп кайтканым бар. Төнлә сәгать шул 12ләргә кайтып җиткәнмен микән. Иртәге 8дә икенче көн утырасың. Китәсең инде укырга. Бүген нәрсә кияр микән? Һәр кигән әйберен, алкасын. Анда аяк менә бөтенесе коричневый вельветовый пальтолар, берсендә алган үзенә кызыл сапоги, кот сапогах шикелле. Эй, шуйны шул сапоги миңа. Габдулла Тукай мәйданы Казанның Вахит районында урнашкан истәлекле урын. Бүгенге көндә бу Казанның үзәге булса, 17нче гасырда хәзерге Тукай мәйданы Казан чите дип санала. 18нче гасырда биредә сәүдә рәтләре кибетләр урнашкан була. Монда балык, ит һәм яшелчәләр сатылган. Шул сәбәпле урам Рыбнорядская, кыскартылган рәвештә Рыбная, ягъни балык урамы дип аталган. 1829 елда мәйдан шәһәрдә беренче таш түшәлгән урын була. 1899 елның 18 ноябрендә Казанда электр трамвае эшли башлый. Аның бер линиясе балык рәте мәйданы аша үтә. Казанда трамвайлар борылган рельс пычрасы төзелгәннән соң мәйдан казанлылар арасында әле дә киң таралган Кольцо исемен ала. Якында урнашкан Тукай бакчасында 1958 елда бийек татар халык шагыйре, әдәби тәнкыйтьче, публицист, җәмәгать эшлеклесе, тәрҗемәче Габдулла Тукай һәйкәле куела һәм бу урынга аның исеме бирелә. Бу урын шәһәрнең иң күп кеше йөри торган һәм татар шагыйрен искә алу чаралары үткәрелә торган үзәк скверларның берсе дип санала. Ел сайын 26 апрель көнне Тукайның туган көнендә әлеге бакчада аның иҗатына багышланган шигърият бәйрәмнәре уза. Һәйкәлгә чәчәкләр куела. Театрга кагылышлы акылсыз сораулар, тупой сораулар дип әйтер идем. Мин акылсыз дип инде мин аны татар теленә тәрҗемә иттем. Беренчесе, театрдан сине китергә сорый алалармы? Мәсәлән, ниндидер дисциплинарный взыскание булмаса, сыңа калулар, ниндидер син бер нәрсә эшләмәдең, ләкин сине театрга алдылар. Һәм уйлый инде монда труппа мөдире дә, режиссер да, директор да biz ялгышканбыз ахырсы дип. Әгәр дә син бер нәрсә дә булдыра алмасаң сәхнәдә, теге роль бирәләр, син җиренә җиткерә алмыйсың, уйный алмыйсың, бер ничектә бию алмыйсың, җырын җырлый алмыйсың, сөйли торган жанрда син сөйли алмыйсың. Театр өчен беренчектә кадерле түгел, профессиональ яктан.
Бары тик профессионал яктан уйларга кирәк инде. Монда, ул бит әйбәт кеше, менә бөтен җыелышларда. Менә калса бар шундай артистлар. Менә бөтен җыелышларда да безне менә итә, менә бөтен профсоюз җыелышларына да килә. Фәлән тигән, шундый матур тостлар әйтә кайчаганда корпоративта. Шуның өчен генә артист әлбәттә аны кирәкми. Ул вакытта режиссер, инде дирекция белән ничектер сөйләшеп, җәмәгать булай булмый, без менә безнең штатларыбыз юк, яшь артистлар аларга кирәк дип артистны сорарга мөмкиннәр. Зинһар. Сезнең тәҗрибәгездә андай ситуация булганы бармы? Юк. Мин белмим, мин белмим. Әлбәттә логик яктан сез аңлатканы билгеле, ләкин менә андый очраклар юк кебек. Мин чөнки ул артист үзен ала дип шутламый. Аңа бит аңлатырга кирәк әле башта. Икенчедән Нәһәдәттә театрлар Яшә. Калет мин инде дип ул Юк, кала әсәсен- койсыдыр җирдә чыга инде ул, ләкин менә аны чыгарыр өчен генә чыгаралар кебек. сәхнәгәме? Әйе. Ну, режиссер уйларга тиеш. Ничек тә аны чыгарырга кирәк. Тегеләй итеп карый, булай итеп карый, бу спектакльләр шәтеп карый, теге спектакльләр шәтеп карый. Ну, булмый. Бер ничек тә булмый. Уларның янына барып, минемчә аңлатырга тиеш инде. Кем апа, или кем абый, или кем энем, я син сеңлем. Булмый бит. Мына булай иттем, тегеләй иттем, булай чыгарып карам, булмады бит. Берсе дә булдыра алмадың бит. Кайсы ролеңне тотып менә тамашачыга ошый дип әйт атам. Берсе дә ошамый. Әйдә син бу эштә зинһар өчен туктат инде. Җә бүтән юлда үзеңне шәп кар. Бәлки син бик әйбәт алып баручыдыр. Бәлки син бик әйбәт. Ләкин мондай очраклар белмисез. Бәлки булгандыр. Мин белмәдем. Аны икенчедән, моны әйтергә кирәк, артистны театрдан куып чыгару бик авыр. Мөмкин түгел дип әйтергә булыр. Әгәр дә артист юридический якларны бик яхшы белсә әле. Әгәр дә аны алганнар икән инде, аңа аттестация үткәреп, ничектер эшләп, нәрсәдер эшләп, теге бик авыр аннан чыгару. Аны кайбер артистлар беләләр дәдер инде. Ләкин бу берничек тә артистны теге, эшләмәсәм дә икән, мен барып куып чыгара алмыйлар дигән сүз Мин түгел. калса барыбер ул бит инде һәр артист, журналист та шулайдыр, режиссер да шулайдыр. Ул бары игътибарга мохтаҗ кеше. Һәм аңа теге театрда гына булам мин, яра уйнамасам да яра зарплатасы бара бит дип, менә бу һөнәргә кагылышлы әйтеп булмыйдыр миңа калса. Актерларга барыбер уйнау кирәк. Буладыр инде күрәсең. Бар бит андыйлар үзең әйтмешче. Буладыр күрәсең. Ятыйм әле шунда. Ята бит. Мин үзем башка эш белән шөгыльләнәм. Бөтенләй кулларыңны төшергәчтер. Миңа калса бәлки шулайдыр. Ул бит театрда мәсәлән булмый икән, башка җирдән эзли башлыйсың. Тегендә нәрсәдер алып барасың, шигырьләр укыйсың. Юк, шигырь әйбәт укый белсәң, театрда нәрсәдер булдыра аласыңдыр инде ул. Име, бар андый кешеләр, бар андый артистлар, менә ник теге китабы гына ята дисәң, китапта түгел бит, бөтен компьютерда, име, эш урыны өчен генә булышлар. Андый бар, алып миңа калса, бөтен театрда да бардыр. Әйе. Нишлә әйтәсең инде? Менә миңа калса аларга җә театр училищесында, я белем алган җирдә әйтеп бетермәгәннәр, сеңлем булмый дип. Җә я ачып бетермәгәннәр. Андый да була бит, Алия, беләсеңме? Менә йөри һәм 40-45-50 яшьтә килгән ниндидер режиссер һәм ул шундый мөнәсәбәтләр тудыра, теге артист ачылып китә. Менә мин әйткән йөрәген ачырга өйрәнә, ул аңа ачкыч таба. Менә шулай да булырга мөмкин бит. Шуңа күрә артистны теге, булмады дип, менә ничектер бәлки кайбер эшләр куркалардадыр шулай теге куып чыгарга. Бар бит тренд, сине күргәнең бармы? У меня есть четкое ощущение, но я не могу доказать это. И анда төрле фактлар. Һәм менә минем дә у меня есть четкое ощущение, но я не могу доказать это. Доказать бик авыр. Ул бу кеше талантсыз дип әйтү бик авыр. Бәлки чөнки артистка да, син бәлки начар режиссердыр, минем талантымны күреп бетермисең. Режиссер нәрсә дип әйтә? Мин генә түгел бит, тамашачы. Нәрсә тамашачы? Тамашачы миңа да кулчаба тамашачы. Мин уйнап бетерәм. Ул бит инде режиссер айыр. Менә шушы кешегә генә кулчаба күрсәтегез әле, ул шам үзенең начар уйнаган дип әйтә алмый, беләсезме? Менә бит ул ничек, менә күрәсеңме? Шуңа күрә бу мәсьәлә бик четерекле һәм моны бер яктан гына карарга ярамый бу эшкә. Ләкин мондый проблема бар. Татарның иң көчле актрисасы. Реза Саляхова. Иң көчле актеры. Син бит хәзерге заман турында Әйе, сөйлисең. бүгенге көн. Менә хәзер уйнаучы актерлар арасында. Ну, әлбәттә, һәм бераз нәрсә уйлый башлыйм. Ничек бу сораудан булай итеп бөтерелеп чыгарган микән, име?
Yok, bu bitinde baribir sizning fikringiz. Menga qolsa sizning kompetensiyalarınız bor, bunday so'rovga javob bergan. Talant artistlar bik ko'p yigitlar arasından. Halarni talantlı demeyim, eng kuchli aktyor demeyim. Eng kuchli aktyor, turli yoqdan talantli, turli janrda talantli. Bütün yoqni olamiz deymiz, protsent. Ul albatta men. Mana bütün yoqlar jurli, siyli, aql soatda, nima Men aytdim, men sening bütün intervyularingni qaradim. Qaniyalarini qaramagan bo'lsam, men ishongan bo'lar edim. Lekin menga qolsa, sen menga hozir yolg'onlaysan, bu so'rovga javob bermas ishing. Menga bek og'ir bu so'rovga Taliya javob beraman. Albatta boshimda mening bor andi kishilar. Lekin bu menga qolsa azrakina ne bo'lar, boshqa aktyorlarga qarata, nedir kimsitu deb qabul etilgan mumkinlar. Ya narsa. Men albatta sen aytgan Iskandar Xayrullинlarni buyuk hurmat etam. Ular hech cheksiz talantli artistlar, tanilgan artistlar. Emil Talipovlarni, Almas Sabirjanovlarni, Raillarni, mana bizning Qarshi teatridagi deb aytaymi endi, o'zimizdagi artistlarni, Rustam, Irik abilar, aktyorlar, ular barisi o'z yog'idan tigi Almaz abi, Fathullinlar, Zulfat Zakirov, bik ko'p. Tigi aytdim bitali yiroqdan qarashimi? Mana men bunday aytam. Ansi joylab aytinglar. Joyli da men aytam talantli artistlar deb. Ul Noilov Shayxiddinov bizda yashadi. Ham Shavkat Abuytemir deb aytam. Aydagiz mana shulay ishlayim. Aydagiz. Aymi? Mana shulay bo'lsa haqli ne bo'lar? Tigi taktично. Ana Rossiya ko'lamida balki bilgili olasizlar. Xabenskiy. Men o'ylayman, Xabenskiy buyuk kuchli aktyor. Men Xabenskiyni prям buldira. Ul mana prям aktyor. Ne uchun shulay bo'ldim ekan u? Yala mening ko'nglimga yoqin ekan. Mana u menga qolsa buyuk tiram psixologik aktyor. Meni bit aytganim senga, men tega psixologiya yoqdan ko'proq aktyorlarga aytam deb. Mana shunga ko'ra u menga ko'proq simpatiziraydi bu yoqdan. Taliya bu aybirni menga qolsa yiroqdan qarab qana bo'lashaq. Butancha mumkin tugul. Siz tomoshachilarga qararga taqdim etgan ish spektakl. Bizdami? Yo'q, umuman Tataristonda. G'umman Tataristanda. Ish spektakl deb ayta oladi. Shorshinjir. Bizda muhojirlar bilan necha soat bora turgan muhojirlar. Aydagiz bo'lsin 41-yil bolalari Shola teatrida. Aydagiz shulay bo'lsin. Mening narsa o'ylaganim, ham narsa yashab yurganimni, ham nindi o'ylar bilan yurganimni menga qolsa bir jurnalistda, mening mamada, papada birsida bilmayman. Tigi ham menani bir qachonda aytmamda, ham o'zim bilan olib ketiraman. Ham ixlos bo'lib, buldiralgan qadar durust bo'lib yasharga tirisham. Lekin baribir har kimning shulaydir endi. Bütün dünyasını aşıp biri almaydır indi. Ul barati gamellerden ko'rinadir kishining. Siz mana teatrda ko'rganda da qo'yadir, onda televideniyada ko'rganda da yaxshi kayfda, tege nididir mazaklarga chiqarasiz bütün hikoyalaringizni, bütün tarixlaringizni. Onda kishilar bit odatda ko'ngil ishida nidir mungsu kishilar bor. Mungsuluk barmi sizda? Mana Chaplin shekillayman. Mungsuluk bik ko'p. Ol bik zo'r. Ha bir fikr aytam. Senga qiziqli bo'larmi ekan? Mana mening mungsuluk bulaygina bo'ldi dey. Ani qoplar uchun ko'pmi yaxshi kayf kerak. Emi? Mana bunday. Ko'pmi yaxshi kayf. Mana balki YouTube'da mening mungsulugim mana bunday dey. Emi? Ani qoplarga ko'pmi yaxshi kayf, ham ko'pmi ani yopishtirga kerak. Men biting mungsul deyman. Ham ol yaxshi kayf ko'pmi kishi ko'ra. Mening mungsulugim dunyoga yer shari xatlikdi. Ana yopishtirib bitirga ko'pmi yaxshi kayf, ko'ngillilik, nidir yoqtilik kerak. Ham ol yoqtilik ko'pmi kishiga tarala. Ko'pmi kishiga tarala, mana o'zingga. Ishga u yoqtirtami ekan? Mana shunday mening so'rovimda. Ishga taba u yoqtirtmaydir. Sening yaxshi kayfing, ul albatta bir ishroqda ul nidir maskagina bo'ladi. İkinci şartta действительно senin keyfin yaxşı, hem sen rahatlanıp kulüp şair birisindir. Türlü şarkılar bulat aliye. Her halde men bu turmuşqa bar jingillik bilan qarayım. Men bu dünya gadi.
минем шундый караш. Һәм аны авырайтырга кирәкми. Без үзебез казынып, аны авырак ясыйбыз бу. Ләкин казынмыйча да яшәп булмый. Син казынмыйсың икән, синең өчен казып бирәчәкләр. Актерларга кирәктәдер казырга. Сәхнәдә персонаж гына яки артист гына була алмый. Анда һәр вакытта да ике персонаж һәм актер. Һәм алар никадәр ныграк берләшәләр, никадәр ныграк үреләләр, шул кадәрле образ тулырак була. Бар бит башка система. Син үз эшеңнән теге психологизм белән уйнамыйсың, име? Син аласың бер персонаж. Школа представлений дип атала. Ләкин бездә дә андай артистлар бар. Менә шул ысул белән кулланып, бик шәп уйныйлар, бик популяр Әлбәттә, ул артистлар. бик ушый, мин бит әйтеп торам менә без ул бик әйбәт эшли, бик әйбәт. Ләкин бу минем фикер, кешенең йөрәгенә бары тик менә йөрәгеңне ачып күрсәткәндә генә син анда дистин кирип каласың. Бер көнне миңа әйтәләр, сез Риздә белән уйныйсыз ди, икегез ди, монда тәрәзә кем шакый бара, әрләшәсез, уят ди, карап утырырга ди. Син кешеләрне үтәни күрәсең әллә? Ул карт урманда калдырырга буйыкма дип карар кылырга белән синең ни хакың бар иде? Җитте. Туйдыра башлады. Син барасың аны сезгә? Юк. Biz sizning шын тормыштагы скандалыгызга карап утырган шикелле ди. Менә миңа калса бу кадрлерәк кебек. Менә теге якка киләбез хәзер. Менә персонаж үзе генә аның хисләре юк. Бар автор яза. Аксак, чәчләре ак, 45 яшьләрдә, ул персонажда жан юк, ул җансыз. Син аңа ничек жан бирә аласың? Бары тик үзеңнең хисләреңне генә. Бары тик үзеңнең югалтуларың, үзеңнең шатлыкларың. Мәсәлән, кешенең сәхнәдәге персонажның баласы туган. Мәсәлән, мин уйныйм аныймы, бала туган. Мин аны бит инде әллә каян күктән тартып чыгара алмыйм. Мин аны бары тик үземнең әскәр туган искә төшереп, шуны үзем аша үткәреп, яңадан яшәп, мин аны тамашачыга ышандыра алам. Былай гына әйткәндә, проекция. Без артистлар проигрываем. Это проигрываем через ваша. А кассеталары безнең башта, полкларда менә булай яталар. Синең күңелеңдә шул хисләр күбрәк булган сайын, син күбрәк зуррак артист, талантлырак артист. Әле булу бер хәл, аларны алып, тегендә салып, күрсәтә белергә. Аларны гел яңартып торырга кирәк үзеңдә. Алар яңарып тормасалар, син аларны алып, кайда икәнлеген оныта башлыйсың. Алып куя алмыйсың. Әйтәбез бит менә безнең ми ул супер флешка ничә ел эчендә бөтен бер, без бөтен әйберне истә калдырабыз. Ярар, уйнала торган спектакльләр инде аңлашыла. Син үз персонажыңны таптың, син аны эшләдең. Хәзер уйналып барыла. Ә менә премьерадан соң ниндидер период бармы? Менә үзеңә кире кайту, восстановление дип әйтикме инде. Бурча әйтим баштан, нас бергә тәрҗемә итәбез. Хороший актер, человек, который умеет контролировать сумасшествие. Әйе. Менә мин күпмедер вакытка шизофреник сәхнә чыгам да, мин башка әйбер эшлим. Мен башка әйберне чыгам да, һәм вакыт җиткәч мин аны аннан чыгып китә алам. Мин аны калдырам да шунда, чыгып үз тормышыма кайта алам. Һәм миңа ул бернинди авырту да, рәхәтлектән башка бер нәрсәдән ул миңа китерми. Шын шизофреник, шын башы киткән кеше ул аннан чыга алмый. Бу шир энергетический голодание була, энергияң бетә. Психологический менә шул хисләр бушап каласың. Бу минем Гамлет спектаклендә еш була торган иде. Бу бик авыр бирелде, күпме дәрәҗәдә килеп чыккандыр белмим, ансы инде хәзер искә алалар микән, юк микән, кем караган кешеләр. Без узак бармады. Менә ул спектакльдән соң минем 1-2 көн шундый буш караш, ниндидер бер нәрсәгә хис булмыйча, бары тик 1-3 көн җөрисең. Әскәр белән уйнап аласың, туганнарың янына барып кайтасың, ашыклыкка кайдыр чыгып керәсең, далаларга, нәрсәгәдер анда тауга менеп төшәсең, рульдә йөреп аласың, һәм ул хисләр яңадан ул тула. Депрессияларга китеп, алай премьерадан чыкканың юк. Юк, ачу килгән бар теге. Булмады. Килеп чыкмаган. Килеп чыкмаган. Нәрсә булды инде,
булдыра алмадым деген ошып келген шаклар бар. Ошып келген шаклар бар. Хәзер сирәк иде. Анда шаклар яшьрәк штаб була торган. Мында була. Мин һәр вакытта да сәхнәдә ул минем бүтән актерларга да кагыладыр инде. Син беренче булырга тырышырга тиешсең. Беренче үзеңнең урыныңда һәр вакытта да беренче. Әгәр дә актерда андый хис юк икән, миңа калса син Үзеңнең урыныңда беренче булган өчен инде бары урында син генәдер бит инде. Менә спектакль. Юк, бар бит жанровый. Мәсәлән, мин характерный герой. Ага. Мин театрда мин характерный герой, мен әйтәм, юк, син герой, фәлән дигән. Юк. Мин һәр бер качанда үземне геройга шутламадым. Һәр вакытта да геройларга ачум киләдер, мин аларга көннәштем. Һәм характерный герой буларак мин театрда беренче булырга тиеш. Бу һәм мин аңа һәр вакытта да омтылам, тырышам. Һәм моның өчен башка талант актерлар килергә тиешләр. Чөнки утырасың, син беләсең бит син, мин моны беренче. Һәм бу бик начар. Син юмыла башлыйсың, бетә башлыйсың, сүнә башлыйсың. Теге ни юк. Синең яныңда тагын бер ат юк, шулай ярыш юк. Син алга бар. Бу яхшы ярыш инде. Актерларда барыбер андай бер булырга тиеш. Казанның Татарстан урамы 1 адресы буенча урнашкан бина махсус Галиаскар Камал театры өчен төзелә. Төзелеш 1980 еллар уртасында тәмамлана, әмма бинаның рәсми ачылышы 1986-1987 елларда гына була. Бина совет модернизмы стилендә эшләнгән. Аның уникаль формасы Кабан күле суларында чагыла торган карап яки җилкәнне хәтерләтә. Бу шәһәрнең визит карточкасы буларак хезмәт итә. Бүгенге көндә дә бина театр тарихын дәвам итә. 2025 елдан бире дә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры урнашкан. Бу урын. Йорт дип ассоциацияләнәме инде яисә әле юкмы? Тулы мәгънәсе белән әлегә юктыр. Әллә мин югалттым микән инде йортымны? Хәзер былай алып куябыз бу фикерне. Мин соңгы арада башка эш белән бик кызыксына башладым. Башка юл. Минем белән элек тә кызыксынадыр, ләкин ничектер театр һәр вакытта да уртада. Һәм мин шундый рок группа төзүгә тагын бер адымны эшли башладым, җырлар, релиз эшли башладым. Шәйми бабай дигән җыр чыкты. Алар минем күп, алар демо версиялары ян килеште чыгарам. Һәм мин шуңа игътибарым күп китә башлады. Мин нәрсәгә дигән сорау туа. Нәрсәгә мин бу эш белән шөгыльләнә башладым? Нигә мин аңа игътибарым күбрәк китә башлады? Әллә ничектер күчеш шурында бер йорттан чыгып китеп, мысына килеп кирип, мысын әлегә йорт итеп кабул итә алмыйча, үземне урын таба алмаганлыктан мин ничектер әллә тайпылдым микән дигән уйлар, бәлки куркыныч, бәлки нидер уйлар туа башлый. Мен сиңа шулай тоелмыймы? Минем җавабым монда гадиерәк. Миңа калса у вас кризис среднего возраста. Кемдер мотоциклда йөри башлый, сез кире җырга. Yok. Шулай тоеламы? Мне кажется, вот по описанию, минул кризис среднего возраста. Миңа 36 гына не Блин, средний. Вот это кризис, это время кризис. Неужели минде 35 лет мужчин. Мин аны ничек шулай ойладым. Минем менә эш буенча эшләгән иратлар, алар нәкъ менә шундый яшьтә. Һәм аларның күбесендә хәзер ниндидер менә шундый кризис шыры, алар ниндидер яңа шөгыль эзлиләр, алар риза түгел монда, ниндидер булган тәртипләр белән һәм Мин риза. Мин киресенчә ризалаштым. Һәм алар нәрсәгәдер менә ниндидер яңалык эзли башлыйлар димме. Мин тегендә чакта риза түгел идем. Беләсеңме, менә
Күп әйбер белән риза түгелем. Һәм әйтәдерем риза булмаганлыгымны. Монда килгәч, мин риза. Тенч яшәдегез. Миңа барыбер. Беләсеңме, әллә шушыны ничектер йортым итеп кабул итә алмыйммы? Бетерә алмадыммы? Бу хәзер искитегендә кайттык. Син бу йортың итеп кабул бетерәсең. Шул сорау иде. Бәлки аз вакыт узгандыр. Бәлки аз вакыт узгандыр. Һәм миңа калса, хәзер барыбер Центурион театры ул нидер шундый чорында теге ул Забекка кирип китте дә күчештә. Мәсәлән, Камал театры ул 1 ел күчте, Центурион театры 1 ай күчте, һәм анда Анда юк разгон. анда разгон юк, анда сразу спектакль чыкты. Анда шул ук теге битен театрны барыбер бит инде үзеңчә баннерлар, Мин аңладым. Талия, мин аңладым. Мин хәзер театр өчен борчылмыйм. Тегендә мин театр өчен борчылганмын. Менә киләчәге күренмәгән, нишләргә булай булмый. Бу кулларда театр яшишәк, артистлар дөрес юлдан бара, алар өйрәнәләр. Менә бит. Менә шулай. Без моның и никакого кризиса монда. И туктат. Фикерләреңне. Вам так не кажется? Миндәме? Ие. Юк, миндә кризис юк. Рок белән мин занимался. Аңа минем алар бик күп җыелган җырлар. Мин бары тик аларга ниндидер зур игътибар бирмидем. Хәзер мин менә шушы театр өчен борчуларымны тынычланып, мин аны булды, килде кеше, билгеле инде нинди кеше, эме? Айдар килде, кулын алды, җаваплылык бу театр өчен алды. Һәм мин ничектер теге барса яхшы була дигән фикер кисеңдә, һәм мин үземнең яраткан эшем белән шөгыльләнә башладым, бер хобби. Һәм менә җырга күчегәндә, син соңгы вакытта яңа ел алдыннан башланды бу актив рәвештә җыр белән шөгыльләнә башладың, син моның белән шөгыльләнә идең инде, һәм актив рәвештә социаль челтәрләрне алып бара башладың. Бу менә миңа калса синең беренче мондый моңа алынганың. Мин ниндидер баскычлар аша барам. Бәлки мин 70 яшьләргә супер рок звездада булырмын. Менә шул 70 яшькә калмас өчен минем янымда шундый дусларым барлыкка килде. Алар мине әйдә дип торалар. Мен бер кашанда теге менә әйдә диюче юк. Монда ничектер әйдә ничек син утырасың? Кызык, бу бит бик кызык әйбер. Юрий Федоров барлыкка килде, ул күптән барлыкка килде, ләкин шулай аның эшләре күп. Мин аның вакытын үзенең алып biz эшли башладык, төркем белән җыелып, демо яздырдык 5-6-7-8 җырга. Һәм бер җырны менә инде теге чистовой әйтеп эшләдек тә, Шәйми бабай, һәм без аны чыгардык 26 декабрьдә. Китте. Мин бит белмим ул әйберне ничек эшләгән әлеге механизмның. Ләкин кеше актив рәвештә моңа видеоларда төшерә, сторисларда тыгалар. Эшли башладым анда, чөнки прослушиваниелар кирәк, тыңларга кирәк. Хәзер җырларны, бит күп җырларны ни генә талантлы җыр булмасын, кешенең колагына салып торырга кирәк. Шунсыз булмый. Чөнки бик күп җырлар, бик игътибар, бик башка бергә төшә. Син җырыңны тыңлатырга кирәк. Шуңа күрә мин социаль челтәрләрне дә күбрәк игътибар бирә башладым. Социаль челтәрләр бу теге параллель ниндидер алынган эш түгел, нәкъ менә җырларны популярлаштыру өчен алынган. 100%. Чөнки миңа ниндидер социаль челтәрләрдә игътибар җитмәгәнлектән түгел. Миңа игътибар театрда да җитмәгәнен мин аны алам, мәзинне калганнардан җыям. Миңа андагы әйбер ул яктан кирәк. Миңа ул яктан җырны тыңласыннар өчен, шуннан кирип теге җырны тыңласыннар өчен. Син үзең җырлар башкарасың һәм җырчы ролендә хәзер, ләкин син гел әйтәсең, мин җырлый белмим инде. Мен җырлый инде, менә хыял артыннан спектакль алдыннан да синнән интервью алалар. Син анда мин тырышам инде җырларга дип әйтәсең. Ул шулай, чынлап та шулай. Мин җырчы, җырлаучы инде күбрәк. Җырлаучы, шул автор башкаручы миңа бик туры киләдер инде. Чөнки мин һәр вакытта да әйтәм, җырчылар, алар беренчеләр укырга тиешләр. Син шундый фикердә. Җырчы булырга. Белемнәре, ниндидер инструментларда уйнарга, теге ноталарны белергә,
һәм башка, аның ничектер технологиясын, тавышны саклау, һәм гомумән ул бит профессия. Мин үзлектән генә өйрәнгән кеше. Гитарада мин үз белдеклегем белән генә өйрәндем. Гармонда Илгиз Гызнурович булды, туган тумачада гармонда уйныйсың диде, анда зирәк шыңгыртады башладым. Тагын нәрсәләрдән калганнарда бик курайда зирәк уйнаган бар инде, мандолинда зирәк нәрсәдер. Монда инде хайран җыела. Зирәк маташтыргалыйбыз инде без. Үзешчән генә. Мин үземне берничектә теге менә һәм җырлавым да шулай ук. Мине вокал дәресеннән сүгеп бүтән кирмәмендә дип куып чыгаралар. Ләкин мин үҗәтлегем белән кирип, әйдәгез инде шай нотага бастыралар. Бу нинди мин таба алмыйдым. Мин хәзердә кайчагында нә шулай. Димәк, бу синең инде күңел талабың менә җырлау. Күңел талабы. Күңел талабы. Мин ансыз булдыра алмыйм. Ә менә автор башкаручы буларак синең максатың нинди? Беренчесе ул альбом чыгару. Үземнең менә бу шундый ниндидер ачы, ниндидер ачык, ниндидер җырта торган, ниндидер татар халкына колагына бик ятышып бетми торганны ятыштыру, мондый жанр бар икәнен күрсәтү. Мин ушы жанрны яратам һәм төркем оештырып альбом чыгару. Бу минем беренче максатым, Алла бирсә, мин моңа ирешәчәкмен. Икенчесе зуррак максатым, ниндидер зур бәйрәмдә, республика көнеме, теге урамда төркем белән кычкырып, "Эй, Татарстан!" дип кычкырып, шундый форматта меңләгән кешегә бер-ике-өч берни җыр башкару. Бу менә минем әлегә киләчәккә шундыйрак планнар, әлеге җырлар белән. Җырлар алар минем бик күп төрле. Аларны әлбәттә бер генә яктан тыңларга ярамый, аларда мәгънә бар. Минем бит андый җырлар түгел, мәсәлән, "Ай булмаса йолдыз бар" дигән җыр бар минем. Менә озакламый кино чыгарга тора Алла бирсә, анда да минем җырларым яңгыраячак. Анда бик лирик җырлар да бар. Күп җырлар Ризәгә багышланып язган җырлар, менә гашыйк булган чордан башланган җырлар. Рок дигәч бит татар халкы ничектер менә теге. Гомумән татар милләте бит ул ничектер шундый йомыкый, шундый матур. Барбер хәзер тенденциялар үзгәрәдер. Яшьләр хәзер татарча рок та тыңлый. Менә мин шул мине зурайтырга тырышам. Инде альтернатива. Кызык инде дөньялар. Мин бит театр училищесына килгәндә дә, гомумән мин әйткәнем дә бар. Мин нәрсә белән шөгыльләнәчәгемне беренче дәрестә генә аңладым. Актерлык осталыгы беренче дәрестә. Ни укырга керү ничек үтте сезгә? Безнең ни күп түгел, теге килүчеләр бик күп түгел. Татарча сөйләшәм. Син белә идеңме соң мәсәлән анда? Проза, бас, аларны беләдер инде. Ну, нәрсә әзерләргә кирәк аларны. Мин консультациягә да йөрдем. Аларны беләдер. Аннан соң шул килгәч беренче дәрестә мин уйлыйдым, шигырь сөйләрмен, нәрсә белән шөгыльләнә инде? Артист. Актер, театр. Менә мин соңыннан гына үземнең нинди мөһим эш белән шөгыльләнәчәгемне аңладым. Һәм гашыйк булдым, әллә гашыйк иттерделәр. Мин 14 яшьтә, 15 яшьтә минем психология гомумән формалашмаган. Мине менә улай сүтергә һәм кире ничек кирәк шулай җыярга буладыр. Мине шулай эшләгәннәр дә. Хәзер дә шулайдыр инде ул кешеләр. Юк. Хәзер бик авыр. Хәзер балалар бик тиз үсәләр, бик тиз формалашалар һәм аларны сүтү бу бик авыр әйбер. Аларны шундый ширепләр белән бурып үстерәләр анда, аларның үз фикерләре 5 яшендә үк барлыкка килергә мөмкин. Һәм бу бик авыр. Һәм аларның фикерләреннән тартып алу да бик авыр. Алар шундый тугачтан ук формалашкан балалар булып туалар бугай. Юк, дөрес формалашкан дип әйтмим. Алар бу дөньяга гомумән яраклашмаган булып формалашалар. Ләкин формалашалар. Ачыла алмыйлар. Актерны иң мөһиме ачарга,
жұмышартырға менә пластилин шикелле жұмышартып бетергәч, аннан соң инде теләсә нәрсә эшләргә була. Уларны жұмышарып беткәч аңлый, син аны бөтенләй сен аңламагач, бөтенләй миен жуып чыгаралар дим. Ул андый түгел. Менә күңелен, җанын, шул чагында актер буласың. Бәлки мине менә шулай сүтеп җыйганнардыр. Бәлки мин түгел. Бәлки мин мондай булып чыкканмындыр. Монда килү без укан вакытта сирәкләгә торган иде инде. Без күбрәк тегендә, безнең мастер шуннан бу бинага барып безгә монда сирәк кертәләр. Яле беренчедән, монда теге кеше булганда кертәләр инде. Сирәк шунда баскычлар отып карыйдык. Ләкин бу театр янынан без Риза белән һәр көнне диярлек, мин Риза белән булганны хәтерлим инде. Үзе генә ул теге бу ашка җигет белән күп җөргәндер инде, белмим. Һәм үтәдирик. Әлбәттә без теге яктан үтәбез, ана теге яктан. Әле бу бина, бу ителеке инде теге Тука яшәгән кунакхана дип шотланадыр. Мондый хәлдә түгел, ул җимеррәк иде инде. Һәм матурладылар. Аның эчендә җылы йортлар да бар икән әле, мин асын белмидер идем дә. Һәм ана шул тукталышта, тегендәге тукталышта без туңа ул вакытта аяк киемнәр, мондый кожаный аяк киемнәр аларга акча юк. Аяк катыра. Ризанеке булгандыр инде, әтиянисе белән яши. Катыра басып торып, шулай хәтерлим берсенә ишектер кочаклап та басып тордым, туңаник ой. Кочаклап та басып торган. Син җылытып басып тордың. Бу зур бәхет булгандыр инде минем өчен. Шунда киләдирик. Ләкин бу бинага инде теге ничектер нитеп кенә теге кертеләр микән, юк микән башкача. Хәзер инде үзебезгә керәбез. Килеп керәбез, теге арттан гына Кабан күле буенда. Әлбәттә башкача. Калдымы сораулар, Талия? Син әле шигырьләр язасың, текстларыңны язасың, үсе җырларыңа әле шигырьләр дә язасың. Язгалыйм, ләкин мин моны ничектер менә кирәк язырга дип язмыйм. Алар минем үзеннән менә туса язам, тумаса язмыйм. Менә кирәк дип мин яза алмыйм. Аны беркем дә яза алмыйдыр. Хәтта юк язганнар. Теге акча эшләре өчен дә язганнар бит инде. Хәзер дә бардыр инде. Бу минем бүтәнчә тумый. Җырлар да шулай ук. Мәсәлән, руль артында барам, я аула кайтканда, я шундай иркиңдә, киңлектә, аларга мен шундыйрак җирдә туалар. Алар туа башлый 1 юлы, 2 юлы, 3 юлы, җәбрән инде тема күрәм мин, ниндир кызыклы вакыйга күрәм дә, шуннан чыгып язам, ләкин бер кашанда туры язмыйм. Мин туры язырга яратмыйм. О мен Берәрсен укый әле безгә. Телефондан укый алсам гына инде. Әйдә менә монысын укыйм. Алло, әни, ни хәл? Билең сызламыймы? Әтине бир әле бер сөйләшим. Чыгып китте. Тик ята алмый шул. Хылкы шундый аның беләм мин. Юк, әни, арымадым, ширләмим дә. Эштә әйбәт, гаилә исән сау. Әти кермәдеме? Булай гына инде. Бар иде шул аңа бер сорау. Тормыш алдаганда, дуслар ташлаганда, сүзләр калмаганда, йөрәк ярылганда, арып егылганда, ничек еламаска? Алло, әни, юлда барам, шуңа üzülде. Авылга дисеңме? Эштә ишбез, дөнья куабыз, оныкларың таныйларла инде. Яйлам әни, җәйгә кайтабыз. Әти ник кермисең? Шакыр инде. Юк бурчыма, соңрак шалтыратам. Керде, әти, сорау бирим әле. Тагын üzülә, әмин түз алам. Тормыш бармаганда, дуслар ташлаганда, сүзләр калмаганда, йөрәк ярылганда, арып егылганда, ничек еламаска? Менә бу теге әтиләрдән алай сорый алмыйсың бит инде. Шундан шундай фикер туды да әйтәм. Менә мин папа белән бер кашанда алай теге хисләр бүлешеп сөйләшкәнем юк. Аның да бит инде бүлешә сәйберләре дә, бәлки ул дөресрәк тә җавап биргән булыр. Һаман теге мама янына уйсың. Мама белән дә алай теге. Юк, мама белән ачылып сөйләшкән бар инде. Бу сорауны без Ризидәгә генә биргән бар. Без оннан сорадык, менә синең турында фильм төшерсәләр, сине кем уйнар иде, нинди актер синең ролыңны башкарыр иде дип. Бу синең шырдашларың булырга тиеш. Шырдашларым? Кем уйный алыр? Артем Пискуновны кем? Кем уйнар? Минем шырдашларым хәзер име? Кем уйнарга мөмкин микән аны? Менә хәзер безнең театрга киләсе, безнең бит кастинг булды инде, име? Анда килгән артистлар бар. Эме, аларның исеменнән ярыймы әйтергә, име?
Mene kalsa belki Reşit Veliuli mene o kilegine ele, ime? Belki ol bulduralarıyım, iken bilmeyeyim. Lakin mene kalsa tüge koңил haletinden, nedir fikir yürütüden belki ol mene buldurlarlar kebek toyular. Қызық вариант. Һәм инде безнең тапшыру ахырында бирә торган сораубыз бар. Син моңа инде бүген башка сорауларга җавап биргәндә дә җавап бирдең кебек, ләкин шулай да аерым сорыйм. Синең тормыш девизың бармы? Сен ниндидер принцибың? Принцибim, min aytireyim, mana papaның sözlerini aytireyim. Иң мөһим шулдыр инде. У үзгәрмәскә тырышасың. Аңлыйсыңмы? Менә ничектер принципиальный булып калырга. Принципиальный кешеләр генә бу җир йөзендә нәрсәдер булдыра алалар, нәрсәдер кайра алалар. Ничектер аларның менә сынмыйлар алар. Аларны тырышалар ничектер сындырырга. Алар барыбер басып калалар, кире тураялар. Менә сынмаска, менә папа әйтмешчә кеше булырга кирәк. Кеше булыр, кешелектән чыкмаска иде. Бу ниндидер теге ишеп югалу, яни инде түгел, әмма иң мөһиме кеше булу, үзеңне гомо сапиенс булып хисsetергә кирәк. Әмма рәнҗетмәскә, ниндидер авыр ойлайсың бит инде хәл итәргә кирәк нәрсәдер, име? Решениесе бик авыр. Менә шунда дөрес юлын табырга. Киләчәктә синең турыда менә бар иде шундый кеше дип горурланып әйтерлек итеп яшәргә. Кем белгән инде аны? Кеше булырга кирәк. Беләсеңме? Талия, без менә бик зак уйладык инде нәрсә калдырга дип. Мин Риздәгә дә мәйтәм, нәрсә калдырыйк микән? Бәлки үзебезнең менә безне нидер берләштергән, ниндидер әйбер бәлки калдырыйк микән? Без уйладык та, безне берләштергән әйбер кешегә нәрсә белән якын булырга мөмкин инде? Ул теге аларга кадерле булмаска мөмкин. Ул безгә ул бик кадерле, без аны бик теге үзебездән аерып ничектер калдырырбыз да, монда кешегә ул кадерле булмас. Нәрсә инде? Хәзер бит кеше меркантилилар армыдыр. Әйме. Әйдә булай булсын. Теге күңелле дә булачак. Бу бәлки банальны да булыр, стереотипны да булыр, ләкин кирәк булыр, кызык та булыр. Хаял артыннан дигән спектакльне барысы да белә. Мин үзем уйнаган көнгә чакыру калдырачакбыз шушында, әйме? Мен калса бик шәп бүләк, чөнки билетларны да бик тиз алып бетерәләр. Һәм тагын бер әйбер шик. Бу билетка актер белән фотога төшү мөмкин дип язылыр. Һәм әгәр дә фотога төшәс килсә, минем белән инде мин аны теге төшерлек итеп уйный алсам, минем белән кирип любой вакытта миңа номерын табырга мөмкин. Шилтерләрдә бар. Шалтырата да мин менә җиңгән идем, сез менә фотога төшмәссез микән диер. Спектакль көнне дә кирип әйтергә кирәк, чөнки без менә бик шатланабыз, күргәч кем җиңгән икән безнең бүләкләр, фотолар чыгарга. Спектакльдән соң да ярый, спектакль биткәч тә икенче көнгә дә әгәр дә теге сез минем белән фотога төшәргә тиешсез, сез вәгъдә иттегез дип әйтә дә, һәм мин аның белән фотога төшәчәкмен. Безнең каршыбызда Татарстан бер адресы буенча урнашкан Тинчурин театры, сул ягыбызда Кабан күле, һәм менә монда безнең таш периларыбыз бетә дә, шундый яшел Койма дик. Койма. Татарча. Менә кары, мен гадәттә монда тегендә эштә карны ши тартмыйлар. Анда нәрсәгә тартасың инде? Шунда без аны яшел куябыз.